ачу, төшенкелек һәм башка шундый хисләрне вирустан качып өйдә утыру чорында күпләр кичерәдер. Әмма танышларның кайберләрендә ышаныч, тәвәккәллек һәм тынычлык сизелә. Бу мөмин мөселманның сыйфаты түгелме? Шатлык килсә шөкер итә, кайгы килсә сабыр итә. Аның һәр халәте хәерле дип тасвирлаган Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Раббысына тапшыра белгән адәм балалары хакында. Шундый авыру эләгә калса, мөселман кеше әлбәттә ышанырга тиеш, бу Аллаһның сынавы дип. Аллаһның сынавы, чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля Коръән Кәримдә әйтте: "Ланаблуаннакум бишайъин минал хауфи вал жу'i ва нақси минал амвали вал анфуси вас самарат ва башширис сабирин" диде. Без сезне сынарбыз диде. Кайбер курку белән, кайбер туганнарны, җаннарын алу белән, кайбер малларыгызны киметү белән, кайбер уңышларыгызны киметү белән һәм шатландыр сабыр итүчеләрен диде. Өйдә утыру режимы безне эштән азат итсә дә, өйләребезгә бикләде. Авылда яки үз йорты белән яшәгән кешенең бакчасы, ишек алды бар ичмасам. Калаларда яшәүченең күбесе ишле гаиләсе яки аннан да битәр ялгызы гына дүр стена эчендә калды. Шушындый әниең, балаң белән күрешә алмаганда, күнеккән эшләрне башкара алмаганда ни кылып була? Тәмле пешереп, яхшы ашап, шиксез вакытны алайда үткәрергә мөмкин. Әмма күңелләре тынгысыз бәндәләр мондай шартларда игелек эшләү чарасын тапкан. Огромное спасибо. Ладно, лишний раз не выходите на улицу. Нет, я дома. Себя берегите. Я дома. Спасибо большое. Если что, звоните. Хорошо. Татарстан мөселманнары Диния нәзарәтнең Зәкат хәйрия фонды Казандагы мохтаҗларны эзләп табып, аларның өйләренә барып ярдәм күрсәтә. Беренче чиратта без өлкәннәргә, ялгыз өлкәннәргә, тулы булмаган гаиләләргә, авыр бала тәрбияләүче яисә күп балалы гаиләләргә ярдәм итәбез. 31 март көнне без бу акциябызны башлап, Казанда ялгыз яшәүче 50 өлкән яшьтәге кешегә азык-төлек җыелмалары тапшырдык. Бу җыелмаларга төрле ярмалар, май, шикәр, консерва кебек нәрсәләр керде. Без әлбәттә моның белән генә чикләнмичә, алга таба аудиториябезне дә киңәйтергә һәм ярдәм күләмебезне арттыра барырга ниятлибез. Һәм шуны да әйтергә кирәк, республикабызның районнарында имам-мөхтәсипләребезнең ярдәме белән халыкка азык-төлек тапшыру һәм ризык белән тәэмин итү буенча зур эш алып барыла. Бүгенге чыгарылышта файдаланылган интервьюлар һәм күпчелек видео безнең канал операторлары хезмәте түгел. Без дә каядыр чыгып төшерүдә шикләнгән. Әмма коронавирус аркасында килеп чыккан моннан да хәтәррәк хәлләр бар. Хәзер шактый гаилә матди кыенлык кичерә. Күпләрнең хезмәт хакын кискәннәр. Кемгәдер минималка гына түләргә җыеналар. Улы яшьтәгеләр, сәламәтлеген югалткан кешеләр, акчасызлыктан интегүчеләр тагын да арткан. Димәк, ярдәм итәргә мөмкинлекләр дә күбәйде. Без эшебездә куркынычсызлык кагыйдәләрен үтәргә тырышабыз. Маска, перчатка, антисептиктан башка эшкә чыкмыйбыз. Һәм әлбәттә барлык рәсми кагыйдәләргә дә буйсынабыз. Безнең эш урыныбыздан да справкабыз бар. Татарстан Республикасының яшьләр эшләре буенча министрлыктан да рөхсәтебез бар. Дөрес, безгә волонтерлар хәзер җитми һәм бигрәк тә автоволонтерлар бик кирәк безгә. Булат әфәнде Мәрдановның үзен-үзе яздырып безнең тапшыруда кулланырга җибәрүен дә игелек гамәле дип бәялибез. Чөнки ул журналистлар эшен башкарды. Шулай да кешеләрне кайгыртучы оешма вәкиле буларак ул белә, без уртак эш башкарабыз. Гомумән хәйрия фондлары акча эшли торган оешма түгел. Алар аны халыктан, оешмалардан җыя туплый һәм шулай ук эзләп тапкан мохтаҗларга өләшә. Безнең фондта бер төп кагыйдә бар, ул инде күп еллар дәвамында безнең төп кагыйдәбез булып тора. Без конкрет проект яисә конкрет кешегә җыелган акчадан бер генә тиенен дә үзебезгә тотып калмыйбыз. Ягъни мәсәлән, кеше 10 сум җибәрә икән ашату проектына дип, аның 10 сумы да ашатуга китәчәк. Яисә 100 сум җибәрә икән бер кеше, бер балага, авыру балага дип, аның 100 сумы да шул балага барып җитә. Кешеләргә яхшылык кылыгыз. Аллаһ яхшылык кылучыларны ярата. Игелек кылу адәм баласыннан Аллаһның яраткан кулын ясый. Коръәннең үзендә вәгъдә ителгән.
Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям дә халыкка файдалы булучыны иң яхшы кешеләрнең берсе дип атаган. Ризык, азык-төлек белән тәэмин итү проектына килгәндә, ярдәм итү, мохтаҗларга ярдәм итү юллары берничә. Аның берсе 77-15 кыска номерына ифтар сүзе язып җибәрү, бәясе 50 сум. Яисә ифтар сүзеннән соң буш ара калдырып, садака суммасын күрсәтергә кирәк. Мәсәлән, ифтар буш ара 300, яисә ифтар буш ара 500. Һәм әлеге SMS хәбәрне 77-15 кыска номерына юлларга кирәк. Калган барлык ысуллар, барлык ярдәм итү юллары безнең официаль сайтыбызда күрсәтелгән, zakatrt.ru. Без шулай ук социаль челтәрләрдә дә бик актив. Безне zakatrt.ru яисә фонд Закат Думырты сүзләре буенча бик җиңел табып була интернетта. Әгәр дә сораулар калса, яисә волонтер булып языласы килсә, яисә берәр кеше мохтаҗ икән нәрсәдәдер, безнең офисыбызга шалтырату мөмкин. Без Казан шәһәре Тукай урамы 89-нчы йортта урнаштык. Һәм безнең телефон номерларыбыз 225-33-22 яисә 590-27-50. Шир бар дөньяга таралган вакытта саклану чараларын күрү беренчел. Мондый вакытта хөкүмәт икътисадны кайгыртуга караганда халык иминлеген алга куя. Беренче урынга кешеләр һәм кешелеклелек сыйфатлары чыга. Әлбәттә авыр, күрәсез ни бүгенге нинди вазгыять. Анда шуңа күрә эшмәкәрләргә авыр, без бит шуңа бәйле. Иң беренче шундый чираклар булганда, ул бәрә безгә бәрә, ул шундый инвалидларга, фондларга бәрә. Шуңа күрә бик авыр эшләргә, ләкин төшенкелеккә бирелмичә эшләргә тырышабыз. Татарстандагы тагын бер эре һәм күп проектлы Ярдәм милли ислам хәйрия фонды да киеренке шартларда эшчәнлеген туктатмаган. Кешеләр белән ара калдырып аралашырга туры килсә дә, ниятләнелгән ярдәм тапшырылмыйча калынмый. Пандемия шартларында таләп ителгән иминлек чаралары әнә шулай төгәллек белән үтәлә. Рәхмәт Ясин Биксен. Сез сау булсалар, барсыздар. Ярдәм фонды ярдәм итүнең яңа форматын уйлап тапкан, аны тормыш юлы дип атаганнар һәм көн саен кайнар аш пешереп тараталар. Ризык Казанның төрле районнарында яшәүче физик мөмкинлекләрдә шикләнгән кешеләрнең, ятимнәрнең, ялгыз картларның, аз керемле, күп балалы гаиләләрнең өйләренә алып барып бирелә. Тарату исемлегендә чара башланганда 150 адрес булса, хәзер ул 1000-гә якынлашып килә. Рамазан ифтарлары вакытында берничә меңгә җитәр дип фаразлый Илдар Баязитов. Сәламәт кешегә авыр булса, ул кимгә мөрәҗәгать итәргә тиеш? Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә нәрсә куша? Сез карагыз, кимгә тагын да авыррак, сезгә караганда тагын да авыррак. Шуңа күрә без уйладык, шундый авыр заманда безнең булган инвалидларны читтә калдырмаска, аларга ничектер булышырга. Безнең күрмәүчеләр, коляскадагы инвалидлар һәм башка күп инвалидлар, алар хәзер илләрдә утыралар бит, хәзер самоизоляция. Шуңа күрә күбесе тәмлеп ризык пешерә алмый, чөнки үзегез күрәсез, күрмәгән кеше ул ничек аңа авыр. Шуңа күрә без шундый килдек. Нигә аларга яхшы гына, тәмле генә шундый ризыклар, пешкән ризыклар алып бару, көн сайын алып барырга дип. Шуңа күрә шундый акция игълан иттек һәм көн сайын ашатабыз. Татарстанда игелек эше хәйрия фондлары аша гына алып барылмый. Мәчетләр, мәхәлләләр, аерым кешеләр үзләре дә җайсызланып киткән бу заманда авыр хәлдә калганнарга ярдәм итәргә тырыша. Аллаһ Тәгалә бу исәптән Зәлзәлә сүрәсендәге аятлары «Фәмән яъмәл мithqala dharratin khayran yarah» һәм кем ди тузан бөртеге кадәр булса да изгелеген кылса, аның әҗерен күрер дигән аятлар, инде шул аятлар безне сөендерә, шул аятларны без искә алабыз. Һәм инде Аллаһ Тәгалә Раббыбыз ушбу тузан бөртеге кадәр булган эшләребезне менә шул рия белән харап итмәсә иде, мактану белән бетермәсә иде дип өметләнеп калабыз. Менә сез дә мәсәлән
Әгәр дә сорамаган булсагыз, бу тузан бөрте кадәр эшләр хакында без сөйләмәс идек тә, һәм халкыбыз да әйткән бит инде, изгелек кылсаң суга салды, халык күрмәсә халык күрер ди. Ягъни кешеләрне барлыкка китерүче Аллаһ Тәгалә Раббыбыз күрер ди. Сәлимҗан хәзрәт Домнин риясыз волонтерлар хәрәкәтен оештыручыларның берсе. Аларның эше турында сөйләнгән фото-видеоны хәтта социаль челтәрләрдән дә җайлы гына эзләп табам димә. Әмма яшь хәзрәтне ярдәм алучылар гына түгел, бу эшендә теләктәшлек күрсәтүчеләр дә яхшы белә. Күп кенә безнең милләттәшләребез, ватандашларыбыз, карындашларыбыз инде куштырнаклар эшендәге тоткынлыкта калдылар. Һәм алар хакында уйлый торгач, аларга ничек ярдәм итәргә була? Аларга нинди шушы изгелек кылырга була дигәч, дип уйлагач, инде аларга кайнар ашны тарату, җиткерү фикере килеп туды. Әлбәттә, бу бер үзең генә эшләп башкарырлык булмаган эш, монда күмәкләшеп, монда кулга-кул тотынышып, бергәләшеп эшләргә тиешле булган эш булып тора. Һәм шул исәптән инде без шулай ук йортларында торучылар, урамга чыкмаучы кардәшләребезгә мөрәҗәгать итеп, WhatsApp һәм Telegram группаларында игълан иткәннән соң, инде 10-дән артык кардәшләребез инде чыкты, ярдәм итәргә теләкләрен белдерделәр. Һәм Татарстан Республикасы Яшьләр министрлыгы биргән махсус белешмәләр белән инде махсус белешмәләрне алгач һәм шул волонтерларга тараткач, аларга инде бөтен Казан шәһәре буйлап йөрергә һәм инде шушы кайнар ашларны бөтен мохтаҗларга җиткерергә мөмкинчелек тудырылды. Бүгенге чыгарылышта Казандагы ярдәм турында гына сөйләдек. Әмма Татарстан мөселманнары дини нәзарәтнең Закат хәйрия фонды республика территориясендә эшләүче оешма. Сәлимҗан Домнин кебек хәзрәтләр Татарстанның күп авылларында, һич югында районда берәү була. Шуңа күрә мохтаҗлар ярдәмсез калмас дип өметләнәбез. Игелек кылыр өчен мөмкинлекләр дә күп. Ярдәм һәм Закат хәйрия фондларына акча күчерү юлларын, мәсәлән, экраннарда, титрлар ярдәмендә күрерсез. Шанабыз ничек генә авыр булмасын, ки безнең кешеләр юмарт, безнең акциягә кушылырга мөмкинлек бар. Бик күп безнең хадисләрдә дә, Коръән Кәримдә дә бик күп урыннарда күрсәтелгән, ничек нинди савап ала кеше, кем шундый теге мухтаҗларга ярдәм итә. Шуңа күрә авыр вакытта нәрсәне искә төшерергә кирәк? Коръән Кәримнең аятларын искә төшерергә кирәк. Авырлыктан соң җиңеллек килә. Шушы җиңеллек ул Аллаһ Тәгаләдән шушы авырлыкның иң авыр чагында булганнан соң җиңеллек килә. Качан без кешеләргә булыша торган булабыз. Үзебезне кайгырып генә түгел, башкаларны да кимгә бик авыр шундый кешеләргә булыша торган була. Аннары безнең шундый авыр вакытта ниндер аларга да ниндер шундый җиңеллек. Бу ярдәмне кабул итүчеләр безнең аша, волонтерлар аша, фондлар аша, имамнар аша бу эштә, изге эштә катнашкан һәрбер кешегә үзләренең чиксез киң рәхмәтләрен җиткерә. Һәм мин шулай дип әйтер идем, менә бу мохтаҗ кешенең шатлыгын, аның күзеннән тамган яшь бөртекләрен күрү, дөньяда теләсә нинди вирустан да көчлерәк һәм барлык киртәләрне һәм курку хисләрен юкка чыгара дип уйлыйм мин. Уртак бәла ул күп кешеләрне берләштерә. Бергә булыйк, дуслар, бердәм булыйк, сабыр булыйк. Һәм инде Раббыбыздан бу ширдән, бу афәттән тизрәк котылу сорыйк. Үзегезне саклагыз. Галимнар әйтүе буенча, хәзерге шир сыман афәтләр килгәндә, аны куарга намаз әһелләре әйткән зикрләр, Пәйгамбәрбез хөрмәтенә әйтелгән салаватлар да ярдәм итә. Монысы барыбызның да кулыннан килә торган эш. Аъуду биллаһи минеш-шайтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһ Тәгалә адам баласына бик матур, бик яраклы һәм бик җайлы тормыш биргән. Шушы тормышны кай вакытта үзебез бозып, начар айтабыз.
Чөнки Аллаһ Тәгалә сулар һавабызны биргән, ашар ризыгыбызны биргән, һәм дә бөтен кешегә җитәрлек итеп биргән алтын көмешен, җир асты байлыгын, нефтләрендә, агачларында, һәм шулай ук бүлеп биргән әлбәттә җирләрендә. Менә, мөхтәрәм кардәшләр, бүгенге көндә сөйләшеп китик әле без кризис дигән мәсьәлә турында. Чөнки бүгенге көндә кризис менә без әле генә санап киткән әйберләр белән бәйле. Шушы әйберләр кешегә җитми башлагач туа торган әйбер бу кризис. Кемгәдер җир җитми, кемгәдер урын җитми, кемгәдер байлык җитми, кемгәдер нәрсәдер һаман җитми. Һәм шуның аркасында ул аны күбрәк җыерга, күбрәк үзендә булдырырга тырыша. Һәм барлыкка килә менә шушы без әйткән кризис дигән нәрсә. Чөнки бер кеше кулына җыйса әгәр дә, яки бер дәүләт кулына җыелса бу әйберләр, димәк, калганнарга җитми дигән сүз. Ислам дөньясында экономика, икътисад малның таралып, әйләнеп йөрү принцибына нигезләнгән. Ягъни мал бер урында ятырга тиеш түгел. Ул синнән сиңа килгән икән, китеп, тагын кемгәдер күчергә, әйләнеп, тагын сиңа кайтырга һәм шулай ук менә бу әйләнештә катнашырга тиеш. Димәк, әгәр дә кешеләр шушы малны, ризыкны бер кулда җыеп тотсалар, сарандан салар, садака бирмәсәләр, закат бирмәсәләр, һәм дә ки эштә кулланмасалар бу әйберләрне, үз чиратында әлбәттә менә шушы кризис дигән, җитмәүчелек дигән әйбер килеп чыга. Әлбәттә без гади халык буларак бер нәрсә эшли алмыйбыз бу чиракта. Безнең сүзебез, я булмаса безнең тәэсиребез дөнья сәясәтенә, дөнья икътисадына кагылмый. Ләкин кай вакытта без үзебезнең дә тормышыбызны авырайтып җибәрәбез. Мөнәсәбәтебез белән, курку белән. Иң мөһиме кешенең күңелендә курку булмаска тиеш. Рухи кризис булмаска тиеш. Менә шуннан башларга кирәк һәрбер кешегә дә шәхсән. Ни өчен дигәндә, кешегә тормышта яшәр өчен күп әйбер кирәкми. Әгәр дә ул шушы булганына канәгать булып, әзрәк нәфесен чикли алса, аның акчасы да, ризыгы да бик күпкә җитәчәген күрәчәк. Шул ук вакытта менә бу дөньяга табыну сәясәтендә, шушы дөньяга табынуны да бетерергә кирәк. Дөнья безгә бер вакытта да бәхет бирәм дип вәгъдә итмәде. Хәтта малың җыелса да, мәңге яшәсәң дә, әгәр дә бөтен җирне синең кулыңа китереп тоттырсалар да, барыбер бәхет килмәячәк. Менә шушы мөнәсәбәтебезне үзгәртү мөһим бу очракта. Элекеге вакытларны искә төшереп, кешенең ике бәрәңгесе булса, шуның берсен бүлешеп, күршесенә биреп, әгәр дә кеше бер нәрсә сорап кирсә, шунда ярдәм итеп, күршегә тыс, шырпы кебек әйберләр артыннан кергән чакларыбызны искә төшерсәк, без үзебезнең бүгенге көндә ничек рәхәт яшәгәнебезне аңлаячакбыз. Кай вакытта менә шушы күңелгә ризалык, канәгатьлек җитеп бетми, мөхтәрәм кардәшләр. Акча җыюның, мал җыюның мәгънәсе юк икәнен безгә динебез бик күп, бик озак вакытлар сөйли. Һәммә кеше аңламый. Совет чорында без мал җыймадык диләр, әмма кешенең сберкассаларында 5-әр, 10-ар, 20-шәр, 50-шәр мең акчалары янды. Бу совет акчасы белән санаганда бу бик күп акча. Совет чорында яшәгән кешеләр беләләр мин хәзер нәрсә турында сөйләгәнемне. Бу мал җыю булмадымыни? Кеше бит аны үзенә рәхәтлеккә куллана да алмады. Янды да бетте. Менә бүгенге көндә дә бәлки кемнәрдер мал җыеп куйган булганнардыр. Доллар күтәрелде дә, безнең рублебез, сумыбыз төште дә, ул малның да хәзер кыйммәте юкка чыкты. Бит Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең моңа мөнәсәбәте нинди иде? Бер заман ул намаз укып утырган җиреннән фарызны укып, тиз генә өенә йөгереп кирип китә. Аның өе янда гына була. Шуннан соң бераздан чыга. Сахабилар сорыйлар: "И Расулаллаһ, нишләп син бик ашыгып кирип киттең? Әллә дошманнар безгә һөҗүм иттеме?" ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Минем ди түшәк астында калдырылган берничә динар акчам искә төште ди. Шуларны садака итеп таратырга ашыктым ди. Бәлки шунда калмасын өчен." Ягъни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җыелып яткан мал өчен борчылган булган.
Чөнки килер бер вакыт, ул мал инде сиңа файда китермәс. Яки аның кыйммәте бетер, яки үзең үлеп китәрсең. Менә бүгенге көндә дә бик күп мал җыеп та, шуның кыйммәтен, рәхәтен күрмәгән кешеләр бар. Шушы хәлгә калмас өчен үзеңне дөрес итеп тотарга кирәк. Бу малны куллан. Куллан үзеңә рәхәтлеккә. Куллан туганнарың, якыннарыңа рәхәтлеккә. Әгәр дә инде рәхәт яшисең икән, кемгәдер ярдәм ит, садака итеп бир. Чөнки килер бер вакыт, барбер ул малыңнан синең бер нәрсәдә калмаска мөмкин. Әгәр дә шулай ук тагын бер фикер бар, малыңны саклыйм дисең. Мәсәлән, Әбу Ханифа әйтә, иң яхшы эш ди, ул сәүдә ди. Ягъни, сәүдә ул акчаны малга әйләндерү. Акчаның кыйммәте югылган очракта да кала синең мал кулыңда. Бу малны син алыштыра аласың, сата аласың, берәр нинди вакыт килеп җиткәндә, тагын акчаны саклау бер ысулы. Имам Шафиғи әйтә, иң яхшы эш ул җир белән шөгыльләнү, авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнү ди. Менә бүгенге көндә авыл хуҗалыгы белән яшәгән кешеләр, алар ачтан үлмәячәкләр. Аларның хайваннары сөт, май булачак, кемнең җире бар, ипи, ыны булачак. Ягъни алар инде шәһәр җирлегендә ризык беткән очракта да, хәтта акчалары булган шәһәр кешесе дә ризык ала алмаган очракта да, ул кешеләр ачлыктан интекмәячәкләр. Менә бу кризиска карата дип әйтик, җавапны безгә Аллаһы Тәгалә инде биргән 1400 ел элек. Һәм әйтә, ризык өчен шулай ук борчылмагыз. Ризык өчен бугаз чәйнәмәгез. Ризык өчен илләр белән илләр сугышмагыз ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ничек итеп әйтә ул аны? Коръәни Кәримдә әйтә Аллаһ Тәгалә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва ма мин даббатин фил арди илля ала Аллаһи ризқуха. Җир йөзендә һәр бер хайванның да ризыгы Аллаһы Тәгаләдән ди. Ягъни һәр бер кешенең, һәр бер илнең, һәр бер кырмысканың да ризыгы Аллаһы Тәгаләдән. Әгәр дә ул аны бирәм дисә, ул аны бирә. Алам дисә, алачак, син бер нәрсә эшли алмыйсың. Шуңа күрә ризыкны бирүчегә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Дөрес итеп үзеңне тотарга кирәк, я Рабби, ризыксыз калдырма. Ә ризыксыз калдырмасын өчен нишләргә? Әлбәттә, Аллаһы Тәгаләнең әйткәннәрен тыңларга, аның кушканнары белән яшәргә. Килде бер вакыт, мөселманнар Аллаһның кушканы белән яши башладылар. Гомар ибн Габдул-Газиз вакытында мөселманнар тақва, динне тоттылар. Һәм садака бирергә кеше бетте. Урамга чыгып садака тарата башлаганда кешеләр бөтенесе миңа кирәк, мин бай дип җавап биргәннәр. Сәбәбе нәрсәдә? Динне тотуда, динне үтәүдә. Менә шулай әйткән очракта, мөхтәрәм кардәшләр, без күңелебезнең дә кризисыннан кытылырбыз, Алла бирсә. Әгәр динебезне үтәсәк, Алланы тыңласак. Һәм әлбәттә, безнең яныбызда булган менә шушы икътисади яки ризык кризисларыннан да кытылырбыз, булдырмыйча калырбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.